чуть-чуть только задел и... Казанның химия урамы буйлап яшин тизлегендә хәрәкәт иткән Kia машинасы сулга борылучы газельгә тиеп китә. Нәтиҗәдә идарәне югалтып юл кырыена аша. Автомобиль эчендәге егетләрнең икесе дә иминлек каешларын эләктермәгән. Пассажиры һәлак була, рульдәгесе авыр хәлдә. Юл кырыеннан ышып чыккач та машина әле әйләнә-әйләнә тагын 100 метр тирәсе эшкәрәк кергән. Хәлакәт юлы дәвамында анда-монда автомобиль детальләренең кыелып калганлыгы күренә. Машинаның спидометры 0 күрсәткечендә туктаган. Аның чыннан да нинди тизлек белән хәрәкәт иткәнен хәзер экспертиза ачыклаячак. Это была не скорость, честно говоря, это был снаряд. В 12:05 он выехал во время обеда. Көндезге 12:05 минутта төшке аш вакытында ике егет машинада йөреп кайтырга дип чыга. 5 минуттан хәлакәткә очрыйлар. Иминлек каешын эләктермәгән мондый очракны күрер өчен, кисәтер өчен безнең 5 минут кына вакытыбыз бар иде. Хәзер ЮХИДИ хезмәткәрләре иминлек каешларына игътибарны арттырды. Казанда июль уртасыннан куркынычсызлык каешы операциясе игълан ителде. Инспекторлар аны эләктермәгән йөртүче һәм пассажирларны тикшерә. Бүген безнең күз алдында берничә минут эчендә берничә кешене туктаттылар. Вы были не пристегнуты, да? А почему? Забил. Онытылган гадәттә каешны эләктереп йөрим, ул бит минем гомер. Күпчелеге гаибен танымый. Здравствуйте, а вы без ремня были, да? С ремнем, ремень безопасности, утруга электрем, үзенә пассажирам файдасы бар. Я всегда пристегнут. Мин һәрвакыт каешны эләктереп йөрим, машинага утыруга эләктереп куям. Почему люди не пристегиваются? Ярты елда Татарстанда 1500 авария теркәлә. Яртысы Казанда. Башкаладагы аварияләрдә 19 кеше һәлак була. Аларның 4-се иминлек каешын эләктермәгән. Бәрелгән вакытта каеш беренче рәттәгеләрне 50%-ка, арткы рәттәгеләрне 75%-ка саклый ди инспекторлар. Когда происходит скрежет металла, соприкосновение либо с препятствием, либо встречное столкновение. Югары тизлектә хәрәкәт иткәндә авария булса, куркынычсызлык каешы эләктерелмәгән булса, исән калуы бик авыр. Бәрелгән мизгелдә кешенең гәүдәсе автомобиль салоныннан я алгы тәрәзә, я ян, арткы тәрәзәләрдән ишеп чыга. Каеш эләктерелгән очрак белән чагыштырганда исән калу мөмкинлеге 5 тапкырга кимрәк. Боковые и задние стекла. Тут шансов вообще в 5 раз меньше становится, если человек пристегнут. Рейд булмас, инспекторлар тормаз дип кагыйдә бозучылар байтак. ЮХИДИ хезмәткәрләре кисәтә. Куркынычсызлык каешын машина урыныннан кузгалганчы ук эләктерергә кирәк. Югыйсә штраф пассажирга 500, машина йөртүчегә 1000 сум. Әйин куркынычы фаҗигале очраклар. Рания Абдрахманова, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы.